Исәнмесез, яңа ғасыр каналы эфирында адымнар уақыты жетті. Студияда Айзар Шаймарданов, бүгінгі программада. Баштан ашқан қар, ғасыр буранына аңлатма бар ма? Шәһәрде хәрәкәтне туқтатыр өчен күпме қар кирәк, һәм ни өчен ауылда ул күпме булса да тукталмый? Стихийный бедствие. Күп булсын. Үзебезнекләр искә китә, булачак губернаторларга белемнән кала яхшы йөзү нигә кирәк? Федераль дәрәҗәдә кирәкле Татарстан кадрлары нинди мәктәп узган? Министр экономики, он должен управлять экономикой. Татарстан сөт чималы җитештерәме, әзер азык телекме? Моның сөтне сатып алу бәясеннән ни катнашы бар? Безнең чималга күрше тирәләр бик мохтаҗ иде. Аңа монда 1000 кеше өмет итә. Үзбәкстаннан килгән эшмәкәр Татарстан авылын ничек үзенә караткан? Это спецодежда, вот то, что здесь на манекенах, они будут ушиться здесь. Бу кадрларны карагыз әле, үйнең түбәсенә кадәр кар, тәрәзәләр урамга түгел, кар көртенә чыга. Урам урынына катлы-катлы таулар. Кадрлар төсе булмаса, кемдер моны узган гасырның 60-70 еллары дип уйлар иде. Тик бу 21-нче гасыр. Һәм безнең буынга күрергә насыйп булган кыш. 5 февраль метеокүзәтүчеләр көндәлегенә һич шиксез елның иң карлы көне булып керәчәк. Бу әлбәттә гади табигать күренеше генә түгел. Бу җитди чаралар кабул итүне сорый торган хәл. Вакытында кабул ителгән карарлар, эшне төгәл оештыру, шәһәрне шул тукталудан саклап калды да. Гөлнар Сафединова безне карлы дүшәмбегә алып кайтыр да, һәм ни өчен бездә гасыр бураны да тормышны туктата алмавын бәян итәр. Казан 5 февраль бер тәүлектә айлык норма кар яуда. Аномаль һава торышы халык тормышын кисәк үзгәртте. Машиналар кар астында, күпләр аларны эзләп тә тормый, җәмәгать транспортын сайлый, тукталышларга сукмак салып барасы, метро шыгрым тулы, мәктәпкә бару ирекле иде. Буран планы игълан ителә. Табигать шаяруы түгел, чын сынау иде бу. Стихийный бедствие. Бу стихия экстремаль һава торышын Балкан циклоны алып килде. Кар күп, җиле көчле, әле бузлы яңгыр ява. Күз күреме начар, табигатьтә глобаль җылыну дәвам итә. Татарстан президенты буйрыгы буенча барлык идарә органнарында гадәттән тыш хәлләргә югары дәрәҗәдә әзерлек режимы кертелде. Ведомствора оператив штаб оеша, юл транспорт хәлакәтләре арта, җил аударган тукталышлар, түбәсе купкан корылмалар булды. 15 мең татарстанлы утсыз кала. Казанга һәм Казаннан самолетлар ышып китә алмый, рейслар туктатыла. Кайбер самолетлар запас ышкыч аланнарына төшә, иртәнге якта йөк машиналарының хәрәкәтен чиклиләр. Шәһәр ара йөрүш автобусларга да юл ябылды. Халыкны буран куркытмады. Кремль янында хәтта экскурсиягә килүчеләрне дә очратырга мөмкин иде. Это у меня очень странно. Это не удобно за меня это. Ул арада барлык булган һәм өстәмә көчләрне җәлеп итеп, карлы урамнарда буранга каршы көрәш башланды. Төбәк юлларын 500ләп махсус техника чистартты. Казанда аларның санын 1000гә җиткерделәр. Даже если снега не будет, вся неделя предстоит на уборку, на вывоз, на уборку, поэтому максимально надо организованно поработать. Кыйынлыклар булды, әмма шәһәр туктап калмады. Башта төп юллар, аннан икенче дәрәҗәдәгеләре, шуннан соң ишек аллары. Техника килгәнче, урам җыештыручыларның намуслы эшенә өметләнделәр. Менә корп шулай күп яугач нишлисең инде. Вакытында җибасам, менә җүрәкме мен дә уже. Атып китә дә, кайберләрнең тырышлык һәм көченә сокланып, социаль челтәрләрдә кабат видеолар барлыкка килде. Здравствуйте, можно вас на минуточку? Скажите, пожалуйста, как вас зовут? Ханифа. А сколько вам лет? Мне 88. Эш жерде дә, түбәдә дә алып барылды. Берәр метрлы кар көртләре боз сөңгеләренә каршы эш башланды. Түбә эшлү һәм кеше башына төшүдән саклану өчен. Ауылда да эш атнага сузылды. Урамны кар күрәгән тавышлар яңгырата. Өй түбәсенә кадәр кар өйгән авыллар да бар. Исән сабысык, язлар җиткәч бетәр әле. Беренче көне дүрт аяклап жүрдек. Техника урамга керә алмый, атна ахырына да юлларны ачып бетерә алмыйлар. Район үзәгеннән егерлеге көчле техника көтәләр. Авыл башларын ачып бетерәбез хәзер. Менә бүген кичкә төнге сменага монда килә дарушлыйдан трактор. Шулай итеп әчәбез моны, Алла бирса. Өлкән буын кар булуына шатланды, мәшәкатьләр тудырса да. Күп булсын, ату дәйне кыры килә дә, суы да булмады, кыш көне кар да булмады дип. Шәһәр һәм авыл кышы аерылса да, буранга аптырап утыру кирәкмидер. Кыш инде ул карлы булырга тиеш. Бәлә казалар булмаса, яуган кар көртләре күрәләр, юллар чистартылып бетәр. Бүген президент кар чистартуны активлаштырырга чакырды. Халыктан мөрәҗәгатьләр күп, дип Рөстәм Миңнеханов. Алар ишек аллары белән бистәләргә кагыла. Гөлнәс Сафетдинова, Марат Зәйдуллин, Ринат Сафин, Илшат Мөхәммәтов, Яңа Гасыр каналы.
Қорда көп бізді сүтті. Бұл атнада елінің ауыл қожалығы министр Александр Тыкачев Татарстанны шималғына жетіштіруші түбәк деп атады. Әдістелеген сүт май заводларын миллион тонны продукцияны қоя қойғандыр. Әмі жырдан сөзәрін алуатып болмай. Янәсі бәйе түшу, ішкертуінің оз болуы қам шималны шитке шығару білен бәйлі. Әмі мұнда сұрау туам. Өзіңнен артықны шитке шығарып, көршілерінің, ғумен Россияның азық-түлік иминлігі соғында тұру керісінше керекле ғамәл түгіл мұ? Аңлашыла, Россия нефті шетке әкеті шимал болараға сүтінің ел ішінде үйленуі құлайырақ түгіл мі? Нефт химиясы машина вертолет жетіштіріп сатқан Татарстан үшін сүтінің ғына шимал болу әлін енді жидді темат түгілді көбік. Татарстанның ішкерту базысын Ләйсен Сабиров үйренді. Это приоритет приоритетов. Бәлер турында атна башында Мәскәүдә зур түрәләр сөйләште. Сөт җитештерүчеләр җыенында. Анда вице-премьер Аркадий Дворкович та, ул сөт тармагы өчен җавап бирә, федераль министр Александр Ткачев та бар иде. Депутат Айрат Хайруллин бер атналык безгә әйткән фикерен шунда җиткерде. Это опасные игры, мы их уже проходили в 2009 году. Они привели к серьезному сокращению поголовья. Бәя төшеп бер юлы 50 төбәккә кагылган булса да, Татарстандагы хәлнең сәбәбен федераль министр икенчедә күрде. Татарстандагы бәяләргә килсәк, бу үзенчәлекле ишрак. Республикада элеккеге вакыттагы кебек җитди сөт эшкәртү базасы юк, белмим. Җимерделәрме, саттылармы, кыскасы тукталды. Күп ишракта бәя әлеге предприятиеләр эшенә бәйле. Сез шималны 100 километрга читкә чыгарасыз, калганнарны шимал белән тәэмин итәсез. Министр сүзләрендә никадәр хаклык барсын. Татарстан ниче ел рәттән илдә сөт җитештерү буенча беренче бара. Эшкәртү буенча без беренче унлыкта. Татарстанда дистәләп зур комбинат бар. Иң зурлары Казанда, Чалыда, Яшел Үзәндә, Мамадышта, Алабугада урнашкан. Дүрт районга уртача бер комбинат туры килә. Тагын дистәләп уртача куәтле завод эшли. Ситуация, которая была в республике последние несколько лет. Соңгы елларда вакыйгалар беренче чиратта Ваминның бүлгенлеккә чыгуы белән бәйле. Минем шәхси фикерем бу. Аны күп яңа инвесторлар килүе дә раслый. Казан сөт комбинатына мәсәлән, ул ким дигәндә 3 ай эшләмәде. Соңгы елларда биредә модернизация зауздырылмаган. 8 ел элек Татарстанда сөт бүгенге күләмдә 1 800 000 тонна җитештерелә иде. Вамин составына кергән 30 лап эшкәртү комбинаты Шималның 3-тән 1-ен эшкәртте. Тагын 200 000 тонна Яшел Үзән, Алабуга һәм Эдельвейс комбинатларына туры килде. Республика үз сөтенең 800 000 тоннасын эшкәртеп барды. Ваминда белгенлек башлангач 2013 елда бу сан 600 000 тоннага кадәр төште, әмма һәр елны республика аны 100 000 тоннага арттыра барды. Эшкәртү күләме федераль министр әйткәнчә кимемәгән булып чыга. Вамин мирасының берсе Мамадыш сыр майы ясау комбинаты. Яңа инвестор кеше белән биредә җитештерүне саклап калдылар. Ул гына да түгел, хәзер алар импорт алмаштыра, 20 тир сыр җитештерәләр. Продукцияны федераль кибет киштәләрендә күреп була. Мамадышский завод сегодня перерабатывает 400 тонн сутки молока. Мамадыш заводы тәүлегенә 400 тонна сөт эшкәртә. Республикада эшкәртү күләмнәре буенча без икенче предприятие. Комбинат тулы куәтенә эшли. Кызганычка каршы без күләмне бүтән арттыра алмыйбыз. Бу шик. Сөт базарындагы тискәре үзгәрешләрнең сәбәпләрен халыкның сатып алу сәләте кимүдә күрәләр. Кәрзингә хәзер иң кирәкле продуктлар гына әлегә. Соңгы елларда эшкәртү предприятие, сөт эшкәртү предприятиеләре, алар ничек дип әйтик, үзләренең эшкәртү күләмнәрен кайберләре шикләде, сатылган күләмгә генә, кайберләре хәтта аның инде зыянга эшли дип ябылып консервациягә дә куелган иде. Әйтик, хәтта 500 мең тонна эшкәртә торган Казан сөт комбинаты инде туктаган иде. Әле мин район үзәкләрендәге башка вакытта 7-8 комбинат турында әйтмим дә. Без үзебездә җитештерелгән сөтнең барлык өлешендә үзебездә эшкәртмәйдек соңгы елларда. Без чыннан да 900 тонна, 1000 тоннага якын сөтне читкә чыгара идек. Сөтне шимал итеп чыгаруның бу очракта ни начарлыгы бар? Республика эшкәртелгән сөт ризыклары белән үзен генә тәэмин итеп калмыйча, күршеләрнең дә азык-төлек иминлеген саклый. Алар безгә сөтнең литры өчен 27-30 сум биреп барды. Ә узган җәй чит илләрдән күпләп арзан продукция кертелү хәлне кыенлаштырды. Безнең шималга мохтаҗлык кимеде. Күрше тирә региондагы сөт эшкәртү предприятиеләрендә. Шул ук вакытта инде шиттен менә бу бәясе төшерелгән продукция керү сәбәпле кибет киштәләрендә дә берникадәр ул продукцияны сату кимеде. Без иң күп күләмдә сөт җитештерә һәм эшкәртә торган субъект буларак, әлбәттә, без күбрәк зыян күрдек. Килограммы 250 сумнан сатылган акмай 90 сумлык фальсификат белән көндәшлек итә аламысың? Татарстан җитәкчелеге сөтне үзебездә эшкәртүне максат итә. Без бу цехта 170 тонна обезжиренный сөт эшкәртә алачакбыз. Бектауда Татарстан сөтен Италиядәге эшкәртә башлады.
қойғаннар. Мұндай технологиялар Россияның бір түбегінде де юқ дейлер. Бұл заводта қазір дүниеде болған ең заманша технологиялар қолданыла. Бір де инновациялы сепаратор орнаштырылды. Завод қазір 200 тонна сүт ішкерте. Мамадышныкынан 2 тапқырға ғана қолаша. Көетіне 1000 тоннаға жеткіріп, ең зор ішкертуші статусына дауа айтмақшылар. Конкурентоспособны деп айтамыз енді, продукция жетіштіруге әзір деп санаймыз өзімізді. Хәм аның сипаты бойынша да ол. Бірінші мінге олар келесі елда шығарға ойлай. Қозан сүт комбинатын модернизациялауының бірінші ілішігіне инвесторға 1 миллиард сумға тұшашек. Әмі Удмуртия компаниясы бұ керекілі жде. Шалы комбинатыда яңа инвестор қолында. Кініне 230 тонна көәткә әшілі алсаларда, әліге егерлік 80-90 тонна тәшкілейді. Саба комбинаты яң артыла. Озына қой бігілме Октаныш, Мәслим, Чистай комбинатларының зұр болмаса да өсіш мүмкінлігі бар. Ә Татарстанда сүт көп. Хәзір оның көлемін сақлап қалу үшін юридик зат боларак тіркелген фермерларға сатылған литр үшін 3 сумнан ердем көрсетілешек. Россия министры да барлық тір ердемді соқылынашақ дейді. Ә базарда намыслы кіндәшілікті үйіту үшін импорт қатқы тікшірілешек дейбі шандырдылар. Александр Сабиров, Рәмзіл Гарипов, Александр Валинов, Александр Лабанов, Яғасыр каналы. Ә қазір отнаның башқа емалықларына қысқа шек өзетті. МММ Плюс. Рустам Миңнеханов медицина эшләмәләрен стерилләштерү комплексының беренче чиратын эшләтеп җибәрүдә катнашты. Линия Лоиш районында урнашкан. Бер тапкыр кулланыла торган медицина эшләмәләренең 86% моңа кадәр Россиягә чит илдән кертелә иде һәм республикадан читтә стерилләштерелде. Хәзер үзебездә предприятиедә 50-дән артык яңа эш урыны булдырыла, соңрак белгечләр өчен йортларда төзеячәкләр. Тормышлар сезгә киләчәктә дә яман предприятиеләр ашарга чакырасыз дип ышанабыз. Фәрит Мөхәммәтшин Қоба Татарстан Халықлар Ассамблеясы Советы рәисе итеп сайланды. Татарстанда мигрантлар саны арта, олар белән эшләргә кирәк. Һәр муниципаль районда халыклар дуслыгы йортын төзү планлаштырыла. Бүгенгә алар 8, тагын берне якын елларда Әлмәттә ашырга җыйналар. Алексей Песошин яңа министрларына коллективларына тәкъдим итте. Бу атнадан Икътисад министрлыгын элеккеге табигать саклау министры Фәрит Гаделганиев җитәкләй башлады. Ул Дагыстан хөкүмәтенә күчкән Артем Здуновны алыштыра. Ә Чүпрәле районы башлыгы Александр Шадриков Татарстан экология министры итеп билгеләнде. Урман тормагын исә Нурлат районының элеккеге башлыгы Валерий Кузюровка ышанып тапшырдылар. Татарстан җитәкчелеге эшегездә төрле яклап ярдәм күрсәтер дип ышандырды премьер. Илсур Метшин Казан органик синтез заводы коллективы белән очрашты. Казан мэры рәхмәт сүзләрен җиткерде. Предприятие шәһәр тормышында актив катнаша. Быел аккош күлен торгызуда зур өлеш кертәләр. Мэр сорауларга да җавап бирде. Эшчеләрне завод тирәсендәге юлларның төзеклеге, социаль торак төзелеше һәм транспорт мәсьәләсе кызыксындыра. Аралашудан соң җитәкчелек һәм хезмәткәрләр мэр кулыннан бүләкләр алды. Многолетний добросовестный труд, значительный вклад в социально-экономическое развитие города Казани и всестороннюю поддержку в реализации значимых проектов знаком отличия за труд и доблесть на благо Казани награждается Шагабуддинов Альберт Кашафович, генеральный директор открытого акционерного общества ТАИФ. Отна ішін мәңнәсінде кадрлар олышыны шығары остында ұзды. Тағын бір министр бізні үскі алдылар. Бұй ұлы иқтисад министра Артем Здунов қызмет үлінде бір басқыш үскі көтәріліп Дағыстанға кетті. Илінің ғады болмаған түбәгіне премьер вазифасына. Татарстандағы жетекшілеріні маңа қадар да үскі алып қына тұрдылар. Бізікілерге неге шул қадар ихтияж барсың? Белгілі Татарстан ол лайықлы кадрлар әзірлеу базасы. А оның артында нәрсе ята? Ол кадрлар неше құйыла? Артем Зуновның кетуі шуның асылына түшіну мүмкінлігі. Хәм башқа зұр көшешлеріні де іске алық. Гүзәл Әлімова. Иқтисад министрі қызметтәшілеріне рәхметін жеткіре. Оның алдында қазір яңа өрлер, яңа бұрышлар. Ол күн яққа илінің ең қатолды түбәклерінің бірсіне кетіп бара, премьер-министр болып. Бұл вазифаға кімні қойарға деген сұрау дұғаш мен кадрлар резерв фонда бірінші орында тұрушы Артем Здунов фамилиясына иқтибар еттім. Оның биографиясы білен таныштым. Ол Татарстанда нәтижелі ішілі. Оны онда құрмет етелер. Артем Здунов тұрған кадрлар резерві елінің жидді есімліге оңа ұшанышлы сұналған тілесен енді бұрышны өтердейлеріне кіре. Есімлік ел президент аппараты қорамағында. Социал шілтерлерден бұл проекта қотнашушыларына түрлі яқлап сұналары ашықланды. Хәтті физик яқтан ғадәти болмаған шартларда. Шунды езулерінің бірсінде Артем Здуновқа суға батушыны құтқаруға тұры келген. Әбілімін ол Татарстанда ішілігенде өк Сингапур системасы бойынша нығытқан жетекші. Министр экономики, он должен управлять. Әгәр иқтисад министры икән, иқтисад белән идарә итәргә өйрәтәләр, син читтән күзәтүче генә булып торырга тиеш түгел. Барлык юнәлеш буенча төпле нигезле белем бирелә.
Республикада әзірленген білгішілеріні Мәскеуде тез көре. Күзіткінліктен түгіл бұл, Татарстан жетекшілігінің де алға қорап үш итуінен. В целом, я считаю, что у нас в республике большой кадровый потенциал. Людей много, достойных. Просто надо работать с молодежью. Надо выявлять лидеров, надо их воспитывать. Республикада дәулет хезмәткәрләрен әзерләү буенча эш системалы рәвештә алып барыла. Менә алар диктант яза, парта артына утыртканнар, хезмәткәрләр телләр дә белергә, конституция буенча бирелгән сорауларга да җавап табарга тиеш. Мы отбираем порядка. Һәр кадрны без җентекләп өйрәнәбез, аларга проектларын яклау мөмкинлеге бирелә, дәүләт органнарында эшләүнең нәтиҗәле юлларын күрсәтәчәкләр. Эш шунда ки, Татарстан кадрлар тәрбияләүдә чит ил тәҗрибәсен куллана. Менә президент Сингапурда махсус лекция тыңлый. Бу уку йорты белән республика 2009 елдан бирле хезмәттәшлек итә. Это вообще отличный новость. Талия Миңнуллина бүген республиканың инвестицион үсеш агентлыгы җитәкчесе. Ул Сингапурда белемен туплаган бер төркем Татарстан җитәкчеләре арасында. Сколково мәктәбендә уңышлы уза. Это, конечно, во многом зависит от программы обучения. Куп нәрсе нинди программа буенча укуыңнан тора. Мин Сингапурда күбрәк дәүләт сәясәтен өйрәндем. Кыска гына вакыт эчендә икътисадны ничек шулай күтәрә алуларын аңлаттылар. Бу уку безгә процессын ничек алып барырга, мөнәсәбәтләрне ничек килергә өйрәтә. Республикада эшләүче министрларның күпчелеге, район башлыкларының кайберләре Сингапур, Сколковода белем туплап кайткан. Хөкүмәт йортына бөтен җитәкчеләр җыелган. 2015 ел бу. Югары икътисад мәктәбе ил күләм тикшерү университеты ректоры лекция укый. Россия Саклык банкы җитәкчесе Герман Греф мастер-класс бирә. Бизнес-класс программасы буенча дәүләт структурасы вәкилләрен чакырып, төрле эшлекле ашлар да уздырыла. Татарстан берсеннән дә читтә калмый. Бар мөмкин Нельзя быть скучным. Кызық итеп сөйлей белергә тиеш. Шығыш ясағанда хаман кәгазгә төртелгән түрәне кемнең тыңлыйсы килсен. Башкарган эшләрен хакында үтемле итеп сөйләргә дә кирәк. Киемеңә генә карап каршылыйлар, акылыңа карап заталар. Россия күләмендә танылган бизнес-тренер Нина Зверева Татарстан түрәләрен ораторлык сөйләренә төшендерә. Республикада мондый тренинг һәм мастер-класслар дәүләт хезмәткәрләре өчен даими күренеш. Никто же не знает, кто где, как окажется. Я же тоже не думал, что придется мне быть президентом, да? Но все время ты пытаешься что-то делать. Поэтому будет это все для вас. Татарстан кадрларын үзәккә җәлеп итү электә булган дип белгечләр хәзер исә бу тагын да ныгыды. Мулланур Вахитов, Султан Галиев заманнарыннан алып, без искә алырга мөмкин. Фекрет Ахмизанович Табиевна, Умер Смагилович Усмановна. Татарстанда оңышлы шыған кіші, тіләсә бір жерде оңышлы шыли ала деп әйтергә була. Сіздің совет заманында шундай популяр әйбер бар еді, мәсәлән, бір кіші бір орында, да, мәсәлән, 30 ел эшләргә тиешті. Хәзер инде вазгыят үзгәрде, мәсәлән, әгәр дә без көнчыгыш илләренең тәҗрибәсен алсак, анда киресенчә, мәсәлән, әгәр дә син 3 ел монда эшләдең, 3 ел, мәсәлән, икенче өлкәдә эшләдең, димәк, синең сәләтең бар дигән сүз. Артем Здунов эскә алуларының яңа дулкыны. Менә ул моңарча алынучыларның саллы исемлеге. Николай Никифоров, май 2012 ел, Россиянең элемтә һәм масса күләм коммуникацияләр министры. Марат Хуснуллин, 2010 елдан Мәскәү мэры урынбасары. Айрат Файрахов, 2013 ел, Россия сәламәтлек саклау министры урынбасары. Марат Бариев, 2010 ел, Россия Олимпия комитетының башкарма директоры. Артем Сидоров, 2015 ел, табигаттан файдалану өлкәсендә күзәтчелек буенча федераль хезмәт җитәкчесе. Бу очракта җитәкчеләрне вертикаль буенча күчерәләр. Татарстанның үз вертикале дә бар бит әле. Андый әзерлекнең башында президент тора. Үзе дә яңалыкка омтыла, белем эсли башкалардан да таләп итә. Аның аларга укырга диюе юктан түгел. Икенчедән, президент башлангычында республикада бик күп федераль программа һәм проектлар тормышка ашырыла. Алар инде идарә һәм эш мөмкинлекләрен сынау өчен менә дигән мәйдан булып тора. Җитәкче булган кадрларны яңа дәрәҗәгә күтәрү генә түгел, аларны астан әзерлиләр. Республикада 2009-дан бирле кадрлар резервы проекты гамәлдә. Ә бу резерв вертикаль буенча да, горизонталь юнәлештә дә эшли. 8 ел эчендә Татарстанда кадрлар резервы проектында 12 меңнән артык кеше катнаша, 2 меңгә якын кеше өйрәнүләр уза, 200-дән артыгы дәүләт органнарында эшли башлый. Бу атнада Сочида лидеры Россия конкурсы үтте. Илнең киләчәге булырда яшьләр арасында Татарстаннан да 5 яшь җитәкче бар. Без мында конкурсантлар 300 кеше бір-біріз білен орлашамыз, бір-біріз білен сияшаймыз.
Бірінші күні біздің көбісінше лекциялар болды. Онда оқыдар Шувалов, Кирек, Греф. Бік қызық лекциялар болды. Наша цель помочь в их развитии. В ходе этой работы и большие наши крупные компании к ним присматриваются, и министерство, и ведомство. Мы, безусловно, будем в том числе из них формировать федеральный резерв. Вот надо кушать, что Татарстанның илде кадрлар базасы болуын тағын бір қат дәлелді. Президент сөзі білен айткенде, бізге оларны жіберу жел түгіл. Біріншіден, олар шетте де республика мәнфәғатларын қойғыртсын. Екіншіден, өзі бізде де алмаш өсіп тұрсын. Гузель Алимова, Ренат Сафин, Данил Филатов, Рамзил Гарипов, Йоңалысыр каналы. Кадрлар федераль дәрежеде де, ғобғады олда да керек. Оларыны орында неше қолдырырға соң? Иш білен, әлбәтті. Иш юғы екен, нендегіне зор хәмбай тарихлы болмасын, ауыл юғалашақ. Шынды мисалға, біз бу атнада Нұрлат районының Түрнес ауылына барға шинандық. Заманында тірлік фермасын юғалтқан. Әбіш елілік эксперт заводы ябылғаннан соң, ауылны жер тітіреткендей, халықтың актив үліші түрлі яққа таралып өте. Юққа шығу құрқыны шекіліп туа. Күресің Түрнес ауылы язмышы сызылып атылмаған бұл әлі. Мұнда инвестор келе. Өзбекстаннан Хусам Ағзамов спирт заводынан бұшап қалған бинада тігу цехы ашы. Это был бывший ликер-водочный завод. Он в ужасающем был состоянии, как говорится. Просто мы его отремонтировали здесь. Әхазір бұл бина кіметмешли ел траптыра. Предприятие не бары ой ярым әлік кіні ашылған. Әмінда ішінде қойыны. Бұл Ильвера Құрбанғалиева сұңғы еларда ішсіз отырған, тірліклер осыраған, тек тігу цехы ашылуға. Мұнда ішке келген. Іш жүк қазір болды. Ауыр түгіл алай. Машиналар яқшы тіге. Тігушілерінің көпшілігі мұнда хәуәскер, шушындағы түріне сауылы кішілері. Тек ішшілеріні шеттен алмасы үшін оларыны мақсус ұқыталар. Біз бошта озмы көпмі тіге білген кішілеріні борладық. Иғлан білен жидық, оннан 2 ой дауамында ұқыдылар. Түгі цехында бүтініш мұна шушы әзір тұқымадан баштана. Ең мүхимі аны дұрыс үйтіп өшерге келен керек. Мұның үшін береді мақсус эскиз бар, береді туры кетіріп, сызып аны кеселер. Шынан соң енді іш мұна шушы түгі станогында дауам еті. Енді сағатта сағат ярым уақыт ұзғаннан соң, нәтижеде мұна шушынды іш киімі әзір бола. Мұндағы шемал өзбек мамығынан ясалған шиста тұқыма бұйыққа түгіл. Түгі цехен бет Өзбекстаннан инвестор келіп ашқан. Хусан Ағзамов район башлығы шақыруы білен, ят жерде өз кішіге өріле. Здесь и народ простолюдный такой народ. Аны Өзбекстанға сәфәр уақытында район башлығы көріп ала, һәм мұнда келерге шақыра. Хусан әфенді қоршы келмей, аның өз елінде де шундай жетіштіру цехлары бар екен. Хәзір ике арада йөри. Башта буш биналарны алып ремонтлата, тігу ішін жайға салған. Алға табада ішін жайылдырға ойлай. Үстәуіне аңа ұтышлы ташламалар тәқдим ителә. 2 года мы аренду не платим. 2 ел біз аренда үшін төлемейбіз. 3-ші елға 25%, оннан көбірек төлей башлаячақбыз. Жеріне бізге 49 елға берділер. Ең қызығы, өзбек инвесторы Хусан Ағзамовға береді 4 көз білен қорап тұралар. Мұны ауылда 5 елілік болған уақиға себепшін. Іш онда әлікігі спирт заводы ябылуға халықның актив үліші ішсіз қола. Түрнес ауылының яшау шығанағы болға, мұна шушы спирт заводы қазір қарабалар қалында. 2013 елда завод ябыла, қам бір елі 200 кіші ішсіз қала. Ішсіздік арту білен көплер шетке еріп ішлей баштай. Олар арасында Владимир Михайлов та қазір ұлымында түгіші болып ішлей. После закрытия завода негде было работать. Где ездили, кто куда? И Нижнекамск, Кис, ой, по всей стране. Молодежь уезжает в города. Яшлар шахарга кита, ауылда холы қортая. 10 ел ішіндегіне де 400 кішіге кемеді. Әбет Түрнес ауылы уникал ауыл. Тарихы біленді, халқы да хызмет сүйешен. Ауылының тарихын айыруша музейда көріп аңларға мүмкін. Түрнес ауылы зұр сынаулар ұзған. Заманында мұнда тірлік фермасын явалар ағаннан спирт заводын. Ондан бұшап қалған жерде яңадан іш болдыру. Енді яңарыш кебік тұйылы. Бұл 6-7 ел бұшап тұр. Здание, аварийное здание, инвестор аукцион аша, бұл зданиені алып, капитальный ремонт ясады. Спецодежда, вот то, что здесь на манекенах, они будут шиться здесь. Ну, это женский халат, это можно и на медицине использовать такие халаты, допустим. Әлігі мұнда іш киімнері ғана тігерге ойлайлар. Айына 9000 теңгеден. Олар Самар, Ырымбор, Әзербайжан, Әрбәнстан, Грузияға сатылашақ. Татарстаннан да заказлар көтелер. Планнар зұрдан, қазір цехта 18 кіші ішлесе, енді ел ақырына 180-ге артыр деп ойлайлар. Бинаның үш қаты да тулы күшке ішлеячек. Конец этого года. Енді ел ақырына біз 1 гектар майданда теплица орнаштырға ойлайбыз. Полиэтилен қапшықларын ясау цехын ашашақ біз. Қазір 40 миллион сум инвестиция кірттім. Бір нендей кредитсіз.
барлығы 170 миллион сум ақша білен, 2020 жылға қадар кенгейерге олебіз. Барда яқшы барса, мұнда 400 кіші ішлейешек. Қазір ауылда 1200-ге яқын кіші ішлей, әгер да 400 іш орыны болдырылса, демек ауылда хәр үшінші кіші қызмет ет алашақ деген сөз. Бұл хәр бір юртта ешеуші ішлі болашақ. Нұрлат районынан Айзат Шаймарданов, Андрес Интальцев, Яңағы сыркыналы. Отнаның башқа яңалықларына яңа мәғна істеп, Қадақ сахифесі. Исән мәсіз? Душанбы күнні яуған қар отнаның түп ньюсмейкері болды. Яңалық шығанаға яғни мәсәлән. Бүгінді түшірілген фото хәм видеоларының барысында берсәк, қар көбік үйіп кетер еді. Міне продюсер Рифат Фаттахов физкультуры білен шығылләне. Қар кірәуінің нинди мускулларға нешік иығынты ясауы торында шушы плакатны қарап иранген болса керек. Әмінісі шын әне кіші. Бала өстіру функциясын ол 200%-ға өтей. Таш яуса яусын, әммәк күндізгі іште баласын ұранға алып шығасы бар. Бір нешілей алмайсын, режим. Баскетхол түбәсіннен асылынып тұрушы иратны көргәш, ерәгім ярыла деп тұрам. Әлі түбәдегі бір вайымсызы кірәуін давам ете, асылынып тұрған дұсты істіне қарырғыта. Бір-екі күннен соңғына табышмақ шешілді. Профессионал альпинистлар екен бұл. Бұз сүңгілерін ватқанлар, бар да контроль да болған. Ялқау сәбәбін табар, ішшен әмәлін табар дей халық. Күпләп яуған қарға шатланып, біреулер бизнес жәйілдіріп жіберген. Машинаны қар әсірлігіннен азат етелер. Бесі 500 сумнан 700 сумға қадар. Қазанның қайсы районында батуыңа қарап. Романтикасы да бар екен бұл ішінің. Бір егіт өз машинасын түгіл ә, қызының машинасын қарынан шығарыға заказ берген. Теге қыз ертен шықса, әйтерсіңлі оның машинасы үстіне қар бүтінлей де яумаған. Шәп бет, романтика. Шатланық достар қарға, жәй күні юқ бет ол. Исландияда рәсми рәвіште Андрей деген есімні тыйғаннар. Имеш ол тілінің фонетикасы хәм орфографиясына туры келмей. Привет, Андрей! Бітін Андрейларға да Исландияға кірірге ярамай деген сөз түгіл бұ. Яңа туған балаларға Андрей есімін қошарға ярамай. Шулғына. Шынки ол мақсус реестрға кіртілмеген. Шулық вақытта Андреян, Андреас, Андрес кібік есімлеріні қошарға рұқсат етелер. Бронзовый призер Лондонской Олимпиады, чемпионка мира с... О, господи. Соронзон болдын бал... Андрей грек тілінен шыққан есім. Ол рустағына түгіл, ә, көпкіне славян халықларында да таралған. Енді Исландия халқына бірінші қарашқа жіп жеңіл тыйылған Андрей есімін әйту ауыр екен. Бізнің Мұхаммаджан, Ғиләжіддин, хәм Ғабділжап барларған иқала. Али баба, я же сказал, клички отставить. Это фамилии. А имя Василий Алибабаевич, Вася. Василий Алибабаевичның да есімі кімнәрдір үшін сәйір тұйылыр. Енді білесіз болса керек, бұ рөліні татар егіті Раднер Мұратов ойнаған. Дұрыс есімі бегук татарша түгіл, Раднер «Радуйся новой эре» дегеннен алынған. Бұ актерның әтесі Зиннет Мұратов татар апкомының бірінші секретарі болған кіші. Татарлық ол қайда да шыға шулай бет. Мене джентльмены удачи фильмында да Василий Алибабаевич узы узбек был войны, а узы Галиябануны кейлей. Мене тыңлап қарағыз. Бұл атна шундай вақиялар білен істе қалды, келесі шимбеде шырашырбыз. Исен емін болағыз.